Афет килде жерге, шымлы җилләр илгә авыр хәбәр таратты. Сугыш, моннан да зуррак хәвеф, зуррак афет булды микән җирдә тагында сугыш. Нинди авыр, каһәрле, шымлы сүз бу. Ул миллионлаган кешенең гомерен үзгән, күпме баланы ятим иткән, аналарны тол калдырган. Ватан сугышы илебездәге һәр шәһәргә, һәр авылга, һәр йортка үтеп кергән. Бөтен ил бердәм рәвештә көрәшкә күтәрелгән. Балыклы авылыннан да Бийек Ватан сугышына барлыгы 104 ир-егет киткән. Шуларның 70-е мәңгелеккә чит җир туфрагында ятып калган. Авыл уртасында нур чәчеп, балкып торучы һәйкәлгә аларның исемнәре алтын хәрефләр белән язылган. Карагыз да, уйланыгыз, батырлар һәйкәле каршында. Илен яраткан батырлар яши мәрмәр ташында. Авылыбызның 34 ир-егете генә туган авылыбызга әйләнеп кайткан. Сезгә хөрмәт, ихтирамнар, сез булганга матур булып, алсу булып ата таңнар. Сугышта булып арыслан, ватанга җиңү яулаган, тыныч хезмәттә дан алган, һәр ветеран чын каһарман. Ветераннар, ветераннар, сезгә хөрмәт, ихтирамнар, сез булганда матур булып, алсу булып ата таңнар. Минем бабам Севкатулля Рәхмәтулла ата Ватан сугышында катнаша. Ул 1941 елда фронтка китә. Ленинград, Волхов фронтларында сугыша. Батырлык өчен медаль белән бүләкләнә. 1942 елда Псков өчен барган сугышларда каты яралана һәм туган авылына әйләнеп кайта. Мин Рәхмәтулла бабаем белән чиксез горурланам. Минем бабаем Хөснуллин Ахиулла да Ватан сугышында катнаша. Ул 17 яшендә 1940 елда фронтка китә. Белоруссия һәм Латвия өчен барган сугышларда катнаша. Һәм үзенең күрсәткән батырлыклары өчен Кызыл Йолдыз ордены һәм күп кенә медальләр белән бүләкләнә. Ул аннан соң яраланып туган авылына әйләнеп кайта. Минем бабаем Әхлиулла белән чиксез горурланам һәм аңа лаеклы алмаш булып үсәргә телим. Бийек җиңү көнен сугыш кырларында батыр солдатлар якынайтса, авыл һәм шәһәрләрдә җиңүне якынайту өчен тыл хезмәтчәннәре барлык көчләрен куйды. Барысы да фронт өчен, барысы да җиңү өчен дип эшләделәр алар. Аларның хезмәт батырлыгы зур хөрмәт һәм ихтирамга лаек. Каһәр суккан сугыш, сугыш чоры балалары язмышына да үтеп керде. Өмет хыялларын шәл-пәрәмә китерде. Балачак бәхетеннән мәхрүм итте. Ут эченә кермәсәләр дә, сугыш михнәтен ай-һай нык татыдылар. Көч җитмәстәй авыр хезмәттә ватылдылар. Ятимлек ачысын да белделәр. Ач үлем белән күзгә күз дә очраштылар. Әтиләре сугышып йөргән чакта, тәпи йөрер-йөрмәс бала чага, буразнада билчән утаган. Илгә икмәк, авыл үзе өчен көлшә салган алабутадан.
Ни үкенеш, сугыш һәм аннан соңгы чорларда авырлыклар, юклык, рәнҗетелүләр аша үткән, әмма бирешмәгән сугыш чоры балалары да елдан-ел сирәгәя бара. Мәңгелек ут булып яна хәтер, сүнмәс ялкын булып кабына. Үткәннәргә тарта бүген күңел, батырларын илнең сагына. Халык бәйрәм итә, ястырынган ялар кымышка, җир чәчәкләр тезеп күкрәгенә, йөз балкытып карый кояш та. Онытма син, зур сынаулар аша килгән бу җиңү, кирәк безгә тынычлыкның, тормышның кадерен белү. Җиңү көне килде, җирне нурга күмеп, шатлык белән күзне чылатып, килде ул көн горур күкрәкләрдән, орден медальләрне чыңлатып. Бәйрәм бүген илебездә, бәйрәм туган җиребездә, илебез күке аяз булсын, бер качан да күрмик сугышны. Карагыз да уйланыгыз, батырлар һәйкәле каршында, илен яраткан батырлар яши мәрмәр ташында. Яши гел шулай